Мин күп төрле була алам. Кояш кебек якты яным. Я иркәлим, ачуланам, гүләп төсле чәнчеп алам. Кадеремне белмәсәләр, каршыгадай усалланам. Нинди хәләт кичерсәм дә, һәр чак үзем булып калам. Тормышта да, иҗатта да үз йөзен тапкан, һәр чак үзе булып кала белгән язучы, журналист, Балык бистәсенең талантлы шагыйрәсе Рәсимә Гарифуллина хакында булыр бүген сүзебез. Рәсимә Әхмәт Закир кызы Гарифуллина 1957 елның 26 июнендә, рәсми документларда 1958 елның 1 апрелендә Татарстанның Балык бистәсе районы Балтач Юлсубина авылында туа. Түбән тегермәнлек һәм югары тегермәнлек мәктәпләрендә укып, урта белем алгач, Пермь шәһәренә китеп, 2 ел заводта эшли. 1977-82 елларда Казан дәүләт университетының журналистика факультетын тамамлый. Төбәк газетасы Авыл уфыклары редакциясендә хатлар бүлеге мөдире вазифаларын башкара. Кама таңнары әдәби берләшмәсендә җитәкчелек итә. 1989-91 елларда Саратов шәһәрендә Идел буе иҗтимагый сәяси институтында белемен арттырып кайта. Авыл уфыклары газетасында иҗтимагый сәяси бүлекне җитәкли. 2001-2005 еллар арасында Казан нәшриятларында басылып чыккан 3 шигъри китап авторы. 2003 елның августыннан Балык бистәсе районы хакимиятенең хезмәт һәм халыкны эш белән тәэмин итү үзәге директоры вазифасын башкара. Татарстан журналистларының Бәллүр каләм премиясе иясе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның язучылар һәм журналистлар берлеге әгъзасы. Балташ болыннары хәтфә, бәпкә үлән кузгалак, искә төшә бала чагым, хәтирәләр кузгала. Балташым, Балташым, Балташым Юлсубина, эй минем газиз җирем, синдә илһам чишмәләрем, син минем бәхет илем. Балташ минем туган авылым, минем кендек каным шушында тамган, әни мине шушында дөньяга китергән. Шушында мин әби бабай җанында үстем. Менә шушы каршыдагы ерак түгел генә булган мәктәптә 1 мәртәбә дәрес тыңладым. Шушы мәктәптә мин 1 мәртәбә шигырь сөйләдем. 1 мәртәбә әкият сөйләдем. Үзем чыгарып, үзем уйлап чыгарып сөйләдем. Исемдә калган бала вакытта култык астыма намазлыгымны кыстырып, шушыннан чыгып китәм дә түбән тегермәнлек ягына кузгалам. Түбән тегермәнлеккә әнкәйләргә кунакка барам. Аннары 1-2 көн кунам да, култык астыма намазлыгымны кыстырам да Хәсән әби җанына кайтам. Әти ул безнең гармун уйныйдыр, бик матур итеп. Ул да әкиятләр чыгарырга яратадыр, әкиятләр сөйлидер, кызык итеп. Әткәй ул безнең гармунчы да, итек басучы да. Атта бик оста җырыйдыр, шундый үткен акыллы кеше иде, хыялый кеше иде. Әнкәй менә шушында почтада эшләгән безнең телефонистка булып. Бала чак хәтирәләре мәңгелек. Сабый вакытта кичергән мизгелләр тирәнгә, бик тирәнгә кереп уялыйлар да, сине гомерең буена җитәкләп баралар. Син аларны искә аласың, кайтарырга телисең, шул чакка кайтырга телисең. Ләкин алар еракта. Әле ярый сүз бар, шигырь бар. Бала чакка мәдхия укыйсың. Иң беренче рәсемемне суыткычка элеп куйдың. И куандың син әнием. Ә мин тагын яңа рәсем ясап куйдым. Ризык сорап мияулаучы Сукбай мәше килеп керде. Мин шатландым. Син, әнием, аңа тәмле ризык бирдең. Син намазга баскан чакта мин инандым һәм аңладым. Ярдәм кулы сузганлыгын инсаннарга бер Алланың. Ихлас күңелеңне биреп, йорт нигезне кайгыртканга, бар кешене якын итеп, барыр юлны яктыртканга, тәмле ашлар пешереп син, әбиемне сыйлаганга, без бәхетле син, әнием, башкаларны уйлаганга. Күзләреңнән яшь акса да сиздермисең, беләм әнкәм. Син, әнием, сабырлыкның, изгелекнең үзе икән. Минем иҗатым башланды.
сөйлемнен әлі оқи яза білмейм. Оқисы бик килә, оқи беләсе килә, китап күп. Китапларга карыйм, Хәсәне әбей көйләп оқи безгә Юсуф Зөләйханы. Беренче язган поэмам минем шушы Балташ Хәсәне әбиемнең Сәмигулла бабай белән икесенең нәселенә багышланган Шулпы җыры дип атала. Кулакларны куу вакытына эләккәннәр дә инде байлар булганнар бит инде. Бөтен нәрсәне тартып алып, җирне тартып алып, буларны куып чыгарганнар. Кызым шундый иттереп талыйлар инде ди. Шешимдәге шулпыма үрелде берсесе ди. Тартып алды бер тулымымнан ди. Икенчесе менә шулай иттереп тоттым да ди. Шулпымны бирмәдем. Менә бу шулпы шул ди. Шул шулпыны сиңа бирәм әле дип бирде ул аны миңа. Алтын шулпы булып чыкты ул. Uzun qara şeşlerini saldın ikiye bölüp Barlı bəxtlər diledin Barlı tılımlar ürüp Barlı tılımların Senin bilen minidin Bəxtlərin par bulsun deyip Barlı tılımlar ürüp Туган авылына ул еш кайта. Нигез исән, туганнары яши биредә. Үзе бу авыл мәктәбендә укымаса да, билим йортына кермичә китми. Чөнки биредә аны алалыйлар, аңа хөрмәт белән карыйлар. Раул Файзуллин исемен йөртүче мәктәп эчендә халык шагыйренең саллы гына музее дә эшләп килә. Рәсимә апалары, укучылар, укытучылар белән нәкъ менә биредә очрашты. Аларның сөйләшер сүзләре авыл һәм шигърият тирәсендә бетерелә. Укучылар якташ язучыларның шигырьләрен һәр чак сөйләргә әзер. Балташ мәктәбеннән кунакларның өзелгәне юк. Ә кунаклар өчен иң зур күчтәнәч якты йөз, җылы, матур, нәфис сүз. Бәхет нәрсә ул, балалар? Әйтеп карагыз. Бәхет ул исән сау булу, ата-анабыз. Бәхет ул иртән һәр көнне кояш елмайса. Бәхет әниләрнең кулы баштан сыйпаса. Бишле алсаң да зур бәхет, мәктәпкә баргач. Әни кочагында йоклау, ял итү аргач. Бәхет бит ул бәйгеләрдә җиңеп кайтуда. Күңелле китап укуда, шигырь язуда. Бу дөньяда яшәү үзе олы бәхет ул. Бәхетне аңлаган балам, син бәхетле бул. Сәлим мактаулы малай, ни кыланса да ярый. Аны бары белмиләр, читтән елмаеп карый. Директор да аны мактый. Сәлим акыллы малай. Сәлим төсле килештереп, кыланып булмый алай. Бер көнне тәнәфестә рогаткадан атты ул. Шипшык атып алам дип, тәрәзәне ватты ул. Сәлимнең букчасында вак-вак ташлар бар тагын. Сагалап торды пысып, кызларның чыккан чагын. Берәм-берәм кызларга ягына ташлары. Китте шыршу, нишләргә тишелде бит башлары. Тамашаны тәрәзәдән күреп алды мөгаллим. Нинди начар малай син? Ни булды сиңа, Сәлим? Ни дияргә дә белми. Сәлимнең сер ачылды. Начар ягы беленде. Минлеге басылды. Баш тишелгәннән бирле кызлар аны дус итми. Сәлим дә букчасында хәзер инде таш йөртми. Тик соң инде мәктәптә Сәлимне мактамыйлар. 200 икәнен барсы да аңладылар. Кайчак бабай шаярып, кызыклар ясап ташлый. Ашаганда көлдереп, колак селкетә башлый. Бөтенебез дә аның кыланмышыннан көлә. Әби генә елмаеп, картаеп акыл кермәгән, сакаллы сабый дия. Бабай да сүзсез калмый. Ашаганда егетләрнең колагы селкенсен ди. Салам сыйрак булмасын, йөрәге җилкенсен ди. Бабай бик нык тырыша, елмайсын өчен әби. Әби аны мактап куя, синнән дә уңганы юк ди. Син бит безнең дәү бәби. Әлфия апа, Рәшид апа, сез менә минем укытучыларым югары тәгәр мәктәбендә укыттыгыз инде. Әлфия апа инде татар теле әдәбияттан укытты. Рәшид апа, әле сез безнең класс җитәкчесе дә булдыгыз бит, хәтерләсәгез. Хәтерлим. Әйе, мин комсоргыйм ул вакытта. Мин әле җуашыйм ул вакытта, монда үткәндә түгелем. Бөтен әдәбият кагылышлы нәрсәләрне сиңа кушадыр инде мин.
Үмітлі оқушыларның берсейдің бірінші тапқыр қалемләрін шығарылай башладың. Стена газеталарында сенің мақалаларың, шигырьләрең көрінеді. Бірге енді шатланып башалайды. Шулай. Куаныч еді. Югары Тегермәнлек авылына яшь укытучылар кайткан чор. Укытучылар бердәм булып кичәләр үткәрәләр. Авыл клубы, фермада калмый, чыгышлар ясыйлар. Алып баручы үзенең шигырьләрен оста башкаручы ул Рәсимә Гарифуллина. Менә шундый хатирәләр искә төшә, аны укыткан мөгаллимнәр белән очрашкач. Шықма яшығымыр, сабыры тазғына, яшілігу, ярату, келі тұташ назығына, нұр сиккен көзілеріні көрмеше өтімәсін. Ашықма яшығымыр, әйтмеше кетмәсін. Яшығымыр, яшілігім өтімәшін. Ялқыныға син ташлап кетмәші, йөрәкне яралап гөмергә, телгәләп әрнетеп үтмәші. Хәсәнә әбиемнең үтенеше буенча дип әйтсәм дә ярый инде. Кызым, син бар Перемгә, урысча әйбәтләп кайт әле ди. Мин китеп бардым, заводка эшкә урнаштым. Анда инде миңа 18 сулданда барганнан соң мылтык тоттырдылар, револьвер. Билемә каеш бәйләделәр. Бүрек кидерделәр, салкын, кыш бит инде, Урал. Шушылай завод территорияләре буйлап җырыйм, җырлый. Монда фонар аскан, үзем чаңгыда шигырьләр чыгарам, җырлый шигырь язам мин. Көрген түшілерімі сөйлесем, яманға юрамағыз. Ауыр болмасын дейсәгіз, қалемді сұрамағыз. Әлләрімді ауыр шыдарылып түгіл, алықын иделік көк шайқала. Рәсимә Гарифуллина читтән торып Казан дәүләт университетының журналистика факультетында укуын дәвам итә. 1991 елда Саратов шәһәрендәге Идел буе иҗтимагый сәяси институтын тәмамлый. Октябрь елы хәзерге авыл уфыклары газетасының хатлар бүлеге мөдире. Соңрак иҗтимагый сәяси тормыш бүлеге мөхәррире булып 25 ел буена хезмәт куя. Аннан соң 15 ел дәвамында Балык Бистәсе районының халыкны эш белән тәэмин итү үзәге директоры вазифасын башкара. 12 ел район хатын-кызлары берләшмәсен җитәкли. Бүгенге көндә лаеклы ялда булуына карамастан, районның җәмәгать эшләрендә актив катнаша. 7 йылдыз әдәби-музыкаль берләшмәсен оештыра. Район халык театрында уйный. Өмет халык фольклор ансамбле солисты гына түгел, ә ансамбль өчен җырлар да яза. Битләреңнән үбеп яттыра, мин айдан да төнлим акыры сине, башышыңда төндә яктыра. Киләргә таңнар аттырасы, уянасы синең кышакта. Yaştay bәхет диңгезендә, бергә yüзәр идек ул чакта. Редакциядә эшләгән вакытта Кама таңнары әдәби берләшмәсен оештырып, аны җитәкләдем. Балалар белән алтын каләм түгәрәген оештырып җитәкләдем. Балаларны университетка керергә журналистика факультетына хәйран гына укучыларым бар минем. Алар бүгенге көндә рәхәтләнеп яза торган балалар. Шигырь язалар. Рәсим апа төрле авылларда иҗатка сәләтле булган балаларны, укучыларны, мәктәп укучыларын дигәндә җыеп, менә шундый алтын каләм түгәрәге оештырып җибәрде. Хайратнаның шәршәмбе көнендә без анда бик теләп йөридек. Аның киңәшләре буенча беренче чыныгуны әлеге түгәрәктә алып, күбебез журналистика факультетын бетереп, хәзерге көндә дә шушы иҗат мәйданында кайныйбыз. Аның безгә кабат-кабат әйтә торган сүзе бар иде. Сез бит булачак журналистлар, җибеп тормагыз, үткән булыгыз,
ишектән куалар икән, тәрәзәдән кергә өйрәнегез диядер ул безгә. Халкыбызның алдынгы вәкилләре азатлык сүзен яңгыратып тулышып мәйданнарга чыккан, шәхси һәм матбугат ирегә алынган үткән гасырның азагында әдәбиятка килгән төркемнең бер вәкиле Рәсимә Гарифуллина хәзер публицистик яңгырашлы, нечкә хисле лирикасы, тарихи һәм мифологик поэмалары, прозасы, эсселары белән тормыш яшәеш агышында эчке мәгънә, милли рух эзләүче, җирдәге һәм күктәге йолдызларга гашык, зыялы, тынгысыз каләм ияләребезнең берсе дип яза әдәбият галиме Тәлгать Галиуллин язучы Рәсимә Гарифуллина хакында. Бүген ярат, яшәү мәңгелек, минем куллар синең кулда, йолдызлар юл күрсәтер. Дөнья йөге, зәңгәр дуга, адашкан дип исемләнгән китаплар авторы Рәсимә Гарифуллина. Тәлгать Галиуллин санап киткән темалар төрлелеге белән без язучының әлеге китапларын укыгач таныша алабыз. Рәсимә Гарифуллина поэмаларга аеруча якын килә. Ул тарихи темаларны үз итә. Аларны язып кына калмый, ә моңлы итеп мөнәҗәт итә. Сөйеме бикә манараңның айы суларга карай, ай нурында yüze su kızı şeşini tarıy, ay nuruna yüzünü koyup gökte yüze bulutlar, sudağı ay şevlesinde dibrele tünüp uyuklar. Söyüm bike, söyüm bike, halkımın yıldızı bit. Sina qarab gururlanam, minde tatarı kızı bit. Шигырьләренең үз укучысы, җырларын яратып тыңлаучылары бар аның. Балык бистәсе китапханәсендә бер төркем язучылар, китапханәчеләр, китап яратучылар очрашулар үткәрәләр. Җыелышалар да шигырь тыңлыйлар. Рәсимә Гарифуллина я үзе укый, я укучылары. Үзе бик матур укый. Ораторлык сәләте бар үзендә. Җиренә җиткереп, күңелен биреп башкара. Китапханәгә ул очрашуларга гына түгел, китап укыр өчен дә килә. Матбугат өлкәсе белән һәрдаим танышып бара. Иң актив укучыларыбызның берсе Рәсимә Гарифуллина диләр китапханәчеләр. Бай, мәгълүматлы кеше белән аралашуы да рәхәт бит. Рәсимә Әхмәт Закир кызы Гарифуллинаның иҗат кичәсен үткәрдек зурлап китапханә бездә. Ул безнең чын иҗат кешесе. Нәрсә генә тотынмасын, тиз генә менә ул безнең иҗади бәйрәмнәрне үткәргәндә дә ул безгә бик зур ярдәмче булып тора. Тиз генә нидер генә шигырь кирәк булса, сценарий өчен, аны да тиз арада гына язып бирә. Кирәк икән, җырын да көйгә сала. Шулай ук безнең бәйрәмнәребезнең әле ул актив җырчысы да, шигырь укучысы да, шулай ук безнең әле ул сценарист булып та кайбер бәйрәмнәрдә без аны чакырабыз ярдәмгә. Үзе инде ул бик төгәл кеше, бик гади кеше. Һәр вакыт ярдәмгә ашыгучан кеше, шәхес. Инде иҗади моң белән шушы иҗатка төренеп, рәхәтләнеп иҗат итүче ханымнарның берсе. Сөенеп, эшемә барам мин, әйтерсең бәйрәмгә ашкынам. Көлмәгез сүземнән, көлмәгез, дусларым, эшемә табынам. Эшемдә китаплар кояш күк яктырта гомремнең юлларын. Китаплар ялыннан узганда тибрәлә күңелем кыллары. Әйтерсең минуттан бик затлы патшалар сарае түренә. Җаныма чисталык нур өстәп, мин керәм китаплар иленә. Хыртукай каршылый томнарда киштәдә такташ һәм сибгатьләр. Һәр китап үзе бер тарих бит. Җаныңны дәвалар, сихәтләр. Ишекләр ачылган һәркемгә хөррият китаплар илендә. Мең төрле мәгълүмат табарсың, язмышлар китаплар телендә.
Бу минем илаһи дөньям бит, биредә гасырлар очраша. Кемнәр соң күңелне дәвалар, китаплы хәнәләр булмаса. Жаннарны дәвалый, хыялны үстерә, түләүсез мәгълүмат үзәге. Кулыңа китап ал, укып бак, ачылсын күңелең күзләр. Әлеге җыр Рәсимә Гарифуллина өчен чираттагы җырларның берсе генә түгел. Йөрәк түреннән, йөрәк бәрәсенә багышлап язылган кадерле җыр. Тамашачылар тарафыннан да җылы кабул ителеп, махсус бүләккә ия була ул. Тарихы да үзенчәлекле. Язучы җырдагыча йөрәгенең яртысын, күңеленең бар көчен тәрбиягә алган кызчыкка багышлый. Бу нигезгә без ирем Кыяметтин белә кызыбыз Ариянаны алып кайттык. Малайлар бар инде безнең Кыяметтиннең 3 малай, бер бала төшкә керә, кыз бала. Туды. Кыяметтин мәйдан бер кыз бала туды, бер кешесе дә юк. Биләүдә ята, җанына килүче кеше дә юк. Яшенне яңгырасында ята бала. Шулай керде төшемә. Шулай төшне сөйләдем дә онытылды инде. Birazdan тагы керә бала. Бала чакыра. Килеп алырга куша. Тагы еллар үтә. Бер заман бала мәктәпкә китте. Безне көтә. Гел менә шулай чакыра. Булмый инде бу ди, бу баланы эзләйек ди. Шуннан опека бүлегенә мөрәҗәгать иттек тә, Казаннарга барып укып кайттык та, безгә килә башлады балалар турында язу. Кыяметтин гороскоплар төзеп килгән балаларныкын, бу безнеке түгел. Бу теге кыз түгел. Кыз икәнен беләбез бит инде хәзер. Һәм Ариананың документлары килде дә, космограммасын ясады да, кил, менә, теге бала бу, теге кыз бу, киттек. Каникулның бетүнең 2нче көнендә баланы шушында үзебезнең гимназиягә төшердек. Гимназиягә төштек, директор каршы ала безне. Ирина, это ты что ли? Ул баксаң, шунда мәктәп директоры булып эшләгән икән, Ариананың 1нче мәктәп директоры булып чыкты. Шуннан меңгәчә әйтә, миңа бүтән Ирина дип эндәшмәгез, мин ул исемне яратмыйм диде. Шуннан без мулла чакырттык та, Арианы исеме куйдырдык, шунда йолдызлык бар икән. Ариан дигән, без аны Арыяктан алып кайттык. Арианы булсын бу, Арыяк кызы диде. Менә шулай иттереп без 9 яшьлек кызны алып кайтып, балалы, кызлы да булдык. Язмышларны берәү дә үзе сайламый. Аллаһ Тәгалә сиңа куанычын да, юанычын да, кайгысын да, шатлыгын да тигез булып бирә. Кабул итә белергә кирәк. Тормыш юлын горур үтә белергә дә кирәк. Язмышны берәү дә сайламый. Авырмы, җиңелме язылган. Гомерләр юлыннан узганда, алтыны, көмеше табылган. Гомерне бизмәннәр үлчәми, һәр кемнең сәгате билгеле. Туасы минуты сугылган язмышта буласы мизгеле. Язмышлар язылган сәгатьтә, гомернең берсе ачыла. Без кышак җәябез бәхеткә, ул килә елмаеп каршыга. Яшәүгә көч куәт барында, хыяллар канаты талпына. Җиһанны кошарга әзербез, алдагы максатлар хатына. Якты дөнья буйлап барам, җир өстендә эзем кала. Рәсимә Гарифуллинаның иҗат белән сугарылган күңеле бай. Ул бер йөрәген икегә бүлә алырдай мәрхәмәтле җан. Аның барыр юлы якты, өметле булсын.